Танылган татар шагыйре Шәүкәт Гали улы Галиев, шын фамилиясы Хидиятуллин, 1928 елның 20 ноябрендә Тайсырның Апас районы Олы Бакырчы авылында туа. Күпчелек яшьтәшләрнеке кебек үк, аның да балалык еллары сугыш чорына туры килә. 1943 елда 7-нче сыйныфны тамамлаганнан соң ул колхозда бригадир ярдәмчесе, урман кисү бригадасы бригадиры, хисапчы һәм район статисты булып эшли. Каләмгә тотынуы да шул елларга туры килә. 1949 елның мартында аны колхоз бригадасы исеме белән чыгып килүче район газетасының җаваплы сәркәтибе, күп тә үтми мөхәррире итеп билгелиләр. 1953-59 елларда Шәүкәт Галиев Казанда Шаян журналында әдәби хезмәткәр, бүлек мөдире. 1956 елда ул кичке эшче яшьләр мәктәбен тәмамлый. 1959-61 елларда Мәскәүдә Әдәбият институты каршындагы югары әдәби курсларда укый. Казанга кайтканнан соң профессиональ язучылык хезмәте белән шөгыльләнә. 1971-84 елларда Татарстан китап нәшриятының матур әдәбият редакциясе мөдире. Аның беренче шигырьләре республика матбугатында 1948 елда күренә башлый. Шул елны Совет әдәбияты журналында басылган шигырьләрен сугышта һәлак булган әтисе истәлегенә Шәүкәт Галиев псевдонимы белән тәкъдим итә һәм әдәбиятка әлеге исем белән керә. Аның шигырияте укучыларны нечкә лиризмы белән җәлеп итә. 1954 елда Яңа көйләр исеме белән беренче китабы, шуннан соң бер-бер артлы Кичке утлар, Сөйнешләрем, Көйнешләрем, Күңел күзе, Чынлык, Тамчылар тамар чаклар, Шаң турында баллада, Мәхәббәт тулы җаным, Серләрем бар, Сиңа әйтер сүзем бар җыентыклары басыла. Шагыйрь замандашларының уй-фикерләрен эчкерсез бер җылылык белән чагылдыра. Аның шигырьләрендә авыл тормышы, халыкның гореф-гадәтләре, яшьлекләре, сугыш елларына туры килгән буын вәкилләренең кичерешләре, туган якның сугыштан соңгы яңарышы тасвирлана. Шәүкәт Галиев шигырьләренең образлы яңгырашы, композицион камиллеге композиторларны көйләр язарга илһамландыра. Аның шигырьләренә язылган Раушаниям бәгърем, Утыр әле яннарма, Кыңраулы мәктәп еллары, Сөйнешкә дисәм һәм башка җырлар заман сынавын узып, әле һаман яратып җырлана. Шәүкәт Галиев иҗаты җылы тормышчан юмор белән сугарылган. Лирик шигъри интонация органик рәвештә ирония белән үрелә. Шагыйрь тормыштагы хәлләрне җиңелчә көлеп сүрәтли. Аның шаян шигырьләре Уйыны шыны бергә, Фикердәшкә, Шалт Мөхәммәтҗан һәм башка җыентыкларына туплап бирелә. Шәүкәт Галиевның иҗат биографиясендә балалар өчен язылган һәм балаларга хас тапкырлык, шуклык, фантазия белән тулы шигырьләре аерым урын алып тора. Камырша, Шәвәли, Кутбетдин Мәргән һәм башка җыентыкларына кергән шигырьләрендә баланың шук һәм үпкәчел, самими һәм зирәк, ышанучан һәм эчкерсез күңеле психологик төгәллек белән ачыла. Дөньяга бала күзлегеннән карап, җыр һәм йөгрек тел белән язылган, уку белән ятлап алына торган бу шигырьләр инде ничә буын татар баласын үзләренә дә сиздерми генә тәрбияли, кайберләренең үзләрен дә әдәбиятка алып килә. Аның шигъри цикллар герое Шәвәли китаптан сикереп чыгып, Зак еллар буе балалар газетасы яшь ленинче битләрендә яши. Шәүкәт Галиевкә проза жанрында чит түгел. Ул зак еллар буе тормышны күзәтүләр җирлегендә туган нигездә биографиясе белән тыгыз бәйле күп кенә лирик язмалар, истәлекләр авторы. Шигъри аһәң белән үртелгән бу язмаларның бер өлеше Илһамым, Мәхәббәтем һәм Минем беренче гомерем китапларында урын алган. Балалар өчен язылган шигырь җыентыклары өчен әдип 1972 елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Физзарядка ясый куян җыентыгының русчага тәрҗемәсе өчен 1982 елда халыкара Ханс Кристиан Андерсен премиясе һәм мактаулы диплом белән бүләкләнә. Кызыклы факт: исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел. Татар зираты диварына язылган сүзләрне һәр татар кешесе белә.
Ләкин бу сүзләрнең татар халык мәкале түгел икәнен беләләр микән? Ә чынлыкта аларның авторы Шәүкәт Галиев. Шулай дип шагыйрь 1963 елда күренекле җырчыбыз Рәшит Вахаповны искә алып язган. 1995 елда Шәүкәт Галиевкә Татарстан Республикасының халык шагыйре исеме бирелә. Шәүкәт Галиев 2011 елның 7 майында Казанда вафат була. Яңа бистә зиратына җирләнә. Гасыр арты узар гасырлар, шигъриятың өчен рәхмәт әйтеп, язлар сиңа гөлләр ташырлар. Халык моңы синең моңың булды, халык күңеле синең күңелең, ил гомере, халык гомере кебек озын булыр шагыйрь гомерең.